الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәнбеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләре белән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә ислам динен бирде, Коръән китабын бирде, пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи вәсәлләмне җибәреп, безгә пәйгамбәребез мисал күрсәтте, пәйгамбәрнең сөннәте бар. Һәм инде җәмәгать менә шул нәрсәләрне Аллаһ Тәгалә безгә җибәрде, аерым бер сыйфат белән, нинди белән? Кыямәт көненә хәтле. Менә алдагы килгән Пәйгамбәрләргә карасан, китапларга карасан, алар бер билгеле вакытка гына килделәр. Бер билгеле урынга гына килделәр, бер билгеле халыкка гына килделәр. Ләкин Коръән китабы, ислам дине, пәйгамбәрбез саллаллаһу алар килделәр шул кыямәт көненә хәтле һәм бөтен-бөтен дөньялар өчен. Кешеләр дөньясы өчен, җиннәр дөньясы өчен, өчен бөтен-бөтен шул дөнья өчен килделәр җәмәгать. Һәм менә шул яктан шундый максат булгач, безнең динебезнең, Коръән китапның, пәйгамбәрнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтнең үзенә бер сыйфатлары бар, ул инде киң мәгънәлек. Гарәп теле дә үзенә шундый бер тел, бер сүздә бер 8-10 мәгънә булырга мөмкин. Һәм инде менә шул сүзләрне укыгач, шул аятларны, хадисләрне укыгач, кешенең, галимнәрнең шуннан төрле төрле фикерләр килеп чыга. Һәм шул төрле фикерләр килеп чыккач, җәмәгать ихтилаф килеп чыга. Төрле караш, төрле күрү. Мәсәлән, шундый аят Коръәндә бар, әгәр дә сез ләмәстумун нисаа, хатын-кызларга тияс тисәгез, теге тәһарәтне яңартыгыз дигән сүз бар. Ниса сүрәсенең 43 э, аят хаталанмасам. Шундый сүз. Һәм тию дигән сүз нинди мәгънә? Гарәп телендә күп мәгънәле сүз. Турыдан туры тию хатын кызны. Аннары кемдер әйтте, бу тию дигән сүз шахват белән тию. Кемдер әйтте, бу бөтенләй якынлык кына кылу, шунда гына бозыла тәһарәт госел дип. Шундый мәгънәдә әйтелгән дип. Һәм менә шул бер аяттан төрле фикерләр килеп чыга. Һәм ул ихтилафлар җәмәгать ни өчен кирәк? Менә шул безнең динебез, шул бөтен җирдә, бөтен вакытта туры килергә тиеш. Аны җиңел тотырга булырга тиеш иң салкын җирләрдә һәм иң кызу кая булса да Африка тирәсендә. Һәм шул сүзләрне укып, шул фикерләрне әйтеп, инде менә шул динебезнең киңлеге ачыла. Ләкин җәмәгать мәсьәлә нәрсәдә? Мәсьәлә җәмәгать менә бу ихтилаф дигән әйбер, төрле күрү, төрле караш дигән әйбер хилафлеккә китермәскә тиеш. Каршылыкка, бер-беребезне яратмауга, бер-беребезне дошман күрергә. Менә ул нәрсәләр булырга тиеш түгел каршы э, арабызда җәмәгать. Сәхабәләр дә ул мисалны күрсәттеләр. Табигыйннар да сәхабәләрдән соң килгәч ул мисалны күрсәттеләр. Галимнәр дә ул мисалларны безгә күрсәттеләр җәмәгать. Шул ук мисал качан Ибн Масуд, Ибн Усман, э, Усман белән Усман халифа булганда Ибн Масуд барды аны белән бергә хаҗга. Һәм шунда Усман нәрсә диде? Ул халифа, ул башлык, ул әйтте, намазны кыскартабыз. Шунда Ибн Масуд әйтте, юк, мин үз күзем белән күрдем, пәйгамбәребез монда бу җирләргә килгәндә намазны тулысынча укый иде. Аннары намаз вакыты килде дә, Ибн Масуд Усман артыннан басты да намазны укыды. Шунда янында булган укучылары Ибн Масудны хөрмәт иткән кешеләр нәрсә дип әйттеләр? Син нигә болай эшләдең? Син бит әйттең, Госманның сүзе дөрес түгел. Аның эше пәйгамбәрнең сөннәтенә туры килми дип, шулай бит безгә аңлаттың. Шунда нәрсә диде Ибн Масуд? Пәйгамбәребезнең шул иң зур сахабәләренең берсе нәрсә диде? Ул әйтте: "Әл-хилафу шәр." Каршылык, менә шул дошманлык, ул шәр дип әйтте, ул начарлык, ул зыян. Әйе, бәлки бу мәсьәләдә аның фикере шулайрак булган, ләкин гамәлдә җәмәгать менә шул хилафлекне күтәрмәс өчен, шул каршылыкны чыгармас өчен ул әйтте менә Усман әйтте, ул башлык, без шул башлык әйткән нәрсәне, халифә әйткән сүзне эшлибез. Каршылык чыкмас өчен. Шуларга карап җәмәгать, шул мисалларны карап, галимнәр инде шул әдәбул ихтилаф дигән бер гыйлемне шулай чыгардылар, тупладылар. Анда бик күп мәсьәләләр. Ничегрәк, кайчан, нәрсә әйтергә, кемгә әйтергә, алар бөтенесен аңлатып бирделәр. Һәм инде җәмәгать менә без ул нәрсәне дә бераз күз алдыбызда тотарга тиеш. Менә бу әдәбул ихтилаф дигән мәгънәне, аннары шул усулю дагва дигән әйбер бар. Дәгъват кылганда нишләргә, нинди кагыйдәләр бар, кешене исламга чакырганда нинди кагыйдәләр бар, шуларны да белергә кирәк, җәмәгать. Менә без мәчеткә йөрибез, намазлар укыйбыз, әлхәмдүлилләһ, ләкин шул нәрсәдән дә тыш безнең менә шундый гыйлемнәр бар. Шул ук җәмәгать хилаф, ихтилаф дигәндә шул бер каршылык, бер шундый ризалашмау, бүтән караш булса, аларны җәмәгать теге дөрес юл белән, дөрес услуб белән ирештерергә кирәк. Беренче кагыйдә җәмәгать әйтсәк, шунда, мәсәлән, мисал китереп, башта иң мөһим нәрсәләрне аңлатырга кирәк кешегә. Күрәбез дигән кеше хаталана, бер эшне дөрес эшләми, без инде җәмәгать ул эшне бәлки теге әйтмичә дә күрмичә дә калабыз. Әйе, ул аның хатасы, бәлки. Ләкин без инде ул хатасын аның турында әйтмибез, бүтән мөһимрәк эшне аңлатабыз. Мәсәлән, кемдер килә дә шулай кеше. Әйтергә мөмкин, яки без аны күрергә мөмкин, менә тәмәке тарта. Тәмәке тарту начар, яхшы эш түгел. Начар эш. Һәм җәмәгать без ул кешегә шунда ук тәмәке турында сөйли башламыйбыз. Менә ислам дине тәмәкене тыя, сәламәтлеккә зыян китерергә ярамый. Юк, җәмәгать, без аны ул кешегә башта сорыйбыз, син намаз укыйсыңмы? Юк, укымыйм. Менә намазның шундый әһәмияте бар. Аллаһ Тәгалә кушкан нәрсә, ул фарыз әйбер. Аллаһ Тәгалә мөселманнарга намаз укырга кушты дип, менә ул әйберне аңлатабыз башта кешегә. Шундый бер кечкенә әйберне калдырып, башта зур әйбергә чакырабыз кешене. Аннары дөрес чакырсак, дөрес аңлатсак, аннары кеше үзе килеп сорый сиңа. Кара әле, тәмәке тартам, ярый микән, юк микән бу эш? Дөрес микән, юк микән? Бәлки сорамыйча да, аннары үзе ул эшне ташлый. Ни өчен? Чөнки менә бу зур эшне эшли башлый. Ә без күп вакытта җәмәгать шундый бер кечкенә мәсьәләне күрәбез дә, шул мәсьәләгә бәйләнә башлыйбыз. Шул ук бик ихтилафлы мәсьәлә дип инде халык арасында җири, шул өчесе җидесе кырыгы. Кеше вафат булды. Туганнар шунда җыялар, укытырга анда бер мәҗлес үткәрәләр. Яшьләр намазга йөрүче яшьләр нәрсә диләр? Интернетта укыйлар да, карыйлар да, бу дөрес эш түгел, динебездә андый эш юк, мин бармыйм. Әле бармыйм гына түгел, мин тыям. Мин ул кешеләрне әрлим. Сез дөрес эшләмисез, сезнең эшегез гөнаһ, бу эшендә бернинди файда юк, кешегә шундый күп теге начарлык әйтә. Аннары ул кеше мәчеткә шалтырата, хәзрәт дөрес микән, нишлик микән дип. Туганнар шалтырата шул мәсьәлә белән. Җәмәгать дөрес түгел. Без әйтмибез, әйе, дөрес эшләде бу егет. Ул бик дөрес сүз әйтте. Юк, җәмәгать, дөрес түгел. Бу егет бөтен ислам диненең шул кагыйдәләрен бозып куйды. Әле туганнары намаз укыймы, юкмы? Әле әтисе, бабасы җомгага йөриме, юкмы? Әйе, әле гарәп телен, хәрефләрен, Коръән укуларын өйрәндеме, юкмы? Ул мәсьәләләр мөһим. Әле бу мәҗлис мәсьәләсе, шул мәҗлиснең тәртипләре мәсьәләсе ул әллә кая, әллә ерактан әле килгән мәсьәлә җәмәгать. Аңар хәтле әле җитергә кирәк. Кешегә башта бер мөһимлек, диннең мөһимлеген бирергә кирәк. Аннары, аннары бәлки ул сорауга килеп җитсә, аннары ул мәсьәлә чишелә. Ә болай кешенең шул диннең өлеше шунда гына, мәҗлис җыеп Коръән укытып, бераз өйгә бер шул Аллаһ Тәгаләнең сүзен кертәм дип. Ә кеше әйтә, юк, мин бармыйм. Әйе, җәмәгать, миңа да кайбер мәҗлесләргә барырга авыр. Кайсы яктан менә җомгага чакыралар. Җомгага чакыралар, әйтәм, менә мәҗлес алдыннан монда килеп китегез әле җомгага. Мәчеткә. Җомга көне бит инде. Юк, килмиләр. Аннары килеп барам анда мәҗлескә. Шул ир кешеләр анда утырып тора. Әйтәм, нишләп килмәдек җомгага? Менә бит чакырган идем сезне. Сез мине мәҗлескә чакырганда, мин дә сезне чакырдым мәчеткә. Алар әйтәләр инде, эй, безнең вакытыбыз булмады, без инде шулай вакыт тапмадык. Ну, менә бит мәҗлескә килергә вакыт таптылар кешеләр. Ул инде бит җомгадан соң шул ярты сәгатьтән соң кадер була. Әйе, менә мондый очракларда да инде шул кешеләргә әйтәсең, менә җомга әһәмияте, җомгага барырга кирәк, җомгага йөрергә кирәк. Бәлки бу мәҗлеснең мәгънәсе дә югалырга мөмкин, шундый җомгага бармыйча мәҗлескә вакыт табабыз, ә җомгага килә алмыйбыз. Әйе, ул фикерне әйтеп куясың, куясың кайбер вакытларда. Ләкин җәмәгать инде менә шул әһәмиятне беренчедән куеп, иң әһәмиятле әйберләрне. Аннары җәмәгать без инде шулай сөйләгәндә ул сүзләрне йомшаклык белән сөйләргә кирәк. Кардәшем, дустым, бер каршылык күрәбез икән, менә мин бу мәсьәләдә шулайрак беләм. Менә мин бу мәсьәләне шулайрак күрәм. Син инде мин әйткән сүзгә ачуланма. Мин теге бер сиңа хәерлек теләп, мин сиңа бер изгелек теләп дип шундый мәгънәдә сөйләргә кирәк кешегә. Теге син җүләр мәллә, син нәрсә надан мәллә, син нәрсә бер нәрсә укымадың мәллә дип шундый мәгънәдә сөйләргә ярамый сүзләрне. Каты иттереп кешегә бәрелеп. Менә син белмисең бер нәрсә дип. Мин генә белүче, син бер нәрсә белмисең. Менә мин фәлән-фәлән китапны укыдым, ә син аны укымадың. Менә ул җәмәгать йомшаклык, ул бөтен динебезнең асылы йомшаклык. Бисмиллахир рахманир рахим әйтеп торабыз. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм асыл сыйфаты йомшаклык. Һәм инде без бигрәк тә инде шул арабызда булган мәсьәләне йомшаклык белән чишергә кирәк. Матурлык белән. Ничек булса да теге үз-үзебезне шул якын күреп бер-беребезне инде бер-беребезгә хәерлек теләп. Аннары җәмәгать инде шул сүзләрне әйткәндә, аңлатканда, монда инде әлбәттә белем кирәк. Белем, далил белү, бигрәк тә инде гарәп телен белү һәм күп-күп мәсьәләләрдә җәмәгать безнең шул килеп чыккан каршылыклар ул безнең наданлыктан. Менә без бер сүзне күрәбез дә, әйтәбез, бу дөрес түгел. Мин шулай беләм дөрес түгел икәнлеген. Аннары бераз укый башлыйсың да, дөрес килеп чыга икән. Ул да сүз бар икән. Ул инде Гомәрнең радиаллаһу анһуның мисалы. Кайчан бер мәчеткә кергән иде намаз укырга. Бер имам баскан да, шул мәчеттәге булган имам бер сахабә һәм Коръән укыды. Һәм Гомәр әйтте нәрсә? Боза-боза укыды. Бөтен тик хаталар белән, бөтен хәрефләрне алмаштырып укыды, начар укыды. Шунда аннары намаздан соң Гомәр бит кызу кеше. Шунда ук әйтте, син дөрес укымадың. Намазыбызны боздың. Намазым дөрес булмады. Коръәнне дөрес укымадың. Аннары нәрсә диде? Әйдә, пәйгамбәр янына барабыз. Бу кеше әйтә, юк, дөрес укыдым. Пәйгамбәр шулай өйрәтте. Шунда киттеләр. Пәйгамбәребез саллаллаху янына. Гомәр өстерәп барды диярлек бу кешене. Әйтте, эй, пәйгамбәр, менә бу фәлән кеше дөрес укымады. Шунда Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Гомәргә укы, син ничек беләсең? Фатиха сүрәсен. Укыды бу Гомәр. Әйе, шулай иңдерелде дип Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи. Хәкәдә унзиләт. Әйе, шулай иңдерелде ди. Дөрес. Хәзер бу кешегә әйтә, син укы, ничек син беләсең? Хәзер бу икенчерәк укыды, үзенчә белгән буенча. Пәйгамбәр саллаллаху тыңлады да һәм әйтте, әйе, шулай иңдерелде ди. Һәм без беләбез, Коръән иңдерелгәндә Пәйгамбәребезгә саллаллаху алейһи вәсәлләм җиде төрле рәвештә иңдерелде. Җиде төрле тавышта, җиде төрле хәрефтә иңдерелде. Һәм кемгә нинди кавымга барганда Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи вәсәлләм шул халык, шул кавым, шул кабилә белгән телне буенча аятны укый иде. Бу Коръәннең бер могҗизасы. Һәм инде болар шулай каршы килгәч, әйтәләр, син дөрес түгел, юк, син дөрес түгел. Аннары пәйгамбәр саллаллаху янына барсалар, икесе дә дөрес икән. Болай да иңгән, болай да иңгән икән. Һәм менә ислам динебездә дә бик күп мәсьәлә шулай гына җәмәгать. Әйе, наданлык белән, җәһиллек белән без каршы чыгабыз бер-беребезгә. Менә мин шулай беләм, мин менә тегеләй беләм, менә бу аят шулай әйтә, менә теге хәдис шулай әйтә. Аннары галимнәр белән сөйләшкәндә, галимнәргә бу сорау биргәндә, галимнәр әйтәләр, бу болай да дөрес, болай да дөрес. Болай да аңлап була бу аятны, болай да аңлап була бу аятны. Монда бернинди теге гади кеше өчен каршылык юк. Һәм инде җәмәгать менә бу мәсьәләләрне, менә бу сорауларны, ихтилафларны инде безгә күбрәк галимнәргә калдырырга кирәк. Алар галимнәр беләләр җәмәгать. Һәм инде безнең өлкәбездә, менә без яши торган урында, без бабайларыбыз инде шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытыннан алып, шул теге силсилә белән, цепочка белән безгә инде Абу Ханифа сүзе килеп җитте. Һәм бүгенге көндә без инде шул Абу Ханифа сүзен тотабыз, аның артыннан, ул әйткән сүзе артыннан иярәбез. Абу Ханифа сүзе артыннан түгел, ә ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шул аятларны аңлаткан сүзе артыннан иярәбез. Ничек ул аны аңлады? Һәм инде менә шул безне инде менә шул бер галимнең сүзен хөрмәтләү, бер галим артыннан бару, ул инде безне берләштерә. Без бер төрлерәк намаз укыйбыз, бер төрлерәк э, теге ураза тотабыз. Безнең әллә нинди зур каршылыклар юк арабызда. Шул яктан инде менә без гади кешеләр, шул теге гыйлемнең дәрәҗәсе э, әле түбән булган вакытта гарәп телен белмибез, аятларны дөрес укымыйбыз, хәдисләрне, җыентыкларны укымыйбыз гарәп телендә. Һәм инде бүтән шул галимнәрнең усулларын белмибез, усул фик, усул шул дәгъва дигән әйберләрне. Менә бу дәрәҗәдә безнең шул галимнәрнең сүзләре җитә, җәмәгать. Әллә ни анда зур теге каршылыклар, әллә ни зур э, шундый кимчелекләр галимнәр арасында юк. Алар инде шул аңлаган буенча безгә сүзне әйтәләр җәмәгать. Һәм инде шул бүгенге сөйли торган сүзем җәмәгать ни өчен каян килеп чыкты? Менә безнең шундый э, муфтият чыгарды сүзләр. Шундый брошюркалар кулны күтәрү дигән сүз мәсьәләсе турында һәм тәсбих турында. Ничек намаздан соң кайчан тәсбихләрне тарту дөресрәк дигән сүз. Бу инде Абу Ханифа буенча язган сүзләр. Э, һәм инде бу мәсьәлә бик теге зур мәсьәлә түгел асылда. Ләкин ни өчен менә инде аны муфтият чыгара? Ни өчен без имамнар бу сүзне сөйлибез? Чөнки җәмәгать кайбер яшьләр шул сүзне зурга күтәреп, инде моны бер диннең асылы иттереп сөйли башладылар. Менә син шулай кулны намазда күтәрмәсәң, синең намазың бөтенләй дөрес түгел. Синең намазың теге бидагат намаз. Син сөннәтне үтәмисең, сөннәтне хөрмәтләмисең, хәтта инде теге шул намаз кулда кулларны күтәрү мәсьәләсе белән диннән чыгарып китергә мөмкин кешене. Син сөннәтне яратмыйсың, сөннәтне хөрмәтләмисең, пәйгамбәрне яратмыйсың, танымыйсың, танымагач син кәфер кеше, кәфер булгач син Аллаһтан танымыйсың, и шулай цепочканы төзеп китәләр. Намаз шул кулны күтәрмәсә намазда. Яки инде шул тәсбих мәсьәләсе, сөннәттән соң тарту яки фарздан соң тарту. Һәм инде менә шул бераз менә бу каршылыкны чишер өчен менә муфтият менә мондый сүзләр чыгарды. Кемдер менә шулай шундый сүз күтәрә башласа, син кәфер кеше, кулларны күтәрмисең, пәйгамбәрне хөрмәтләмисең, сөннәтне үтемисең. Ә тукта әле, менә бит китап бар, поднятие рук в намазе, монда язылган, кулларны күтәрмичә укысаң, дөрес намаз була. Сөннәткә дөресрәк, якынрак икән мондый намаз. Кулларны күтәрмичә укысаң. Шундый фикер дә бар. Бераз теге менә бу каршылыкны чишер өчен генә муфтият чыгарды. Хәзер инде безнең мәчетебездә йөрүче егетләр ялкауланмадылар, менә бу әйберләрне өйгә кайтарып, эчендә менә шундый нәрсәләр язып чыгарганнар икән. Менә бу миңа кызык булды менә бу. Для сторонников масхабных фанатиков в Татарстане дигән язылган. Матуридиты искажают хадисы Абу Ханифы дип менә шундый язулар язып чыгарганнар. Якынланмаганнар, өйгә алып кайтканнар, принтерга керткәннәр, принтердан чыгарып, яңадан мәчеткә монда кайтарып, менә шулай яңадан куйдылар. Менә инде шундый анда кайбер ничәсе чиста калды, ә менә кайберләре инде шулай төрле-төрле сүзләр язып, инде менә шундый каршылыклар чыгардылар җәмәгать. Менә бу шул адабул ихтилаф дигән гыйлемне бозу. Менә шулай язу, менә шулай теге бер э, дошманлык чыгару кешеләр арасында, менә муфтият сүзе, имам сүзе мөһим түгел, бу теге фанатики масхабы без, без шундый э, начар кешеләр без дип, менә шулай теге бу мәсьәләне чишү дөрес түгел. Әйе, әйтә торган сүзең бар икән, кил дә имам белән сөйләш. Имамның сүзе күңелгә ятмый икән, бар анда Казанда төрле-төрле мәчетләрдә имамнар бик күп. Сауд Гарәбстанда укып кайткан имамнар бар, кемгә шундый теләк булса, анда э, шул Турциядән укып кайткан имамнар бар, төрле имамнар бар. Анда бер теге шул барып имам белән Риуда безнең укытучылар төрле-төрле дәүләтләрдән кайткан, Мөхәммәдиядә безнең укытучылар төрле-төрле яклардан кайтканнар, гарәп укытучылар бар. Сорап бура, кемнең теләге булса, туктале, менә бу сүз дөрес микән, каян килеп чыкты микән, юк микән дип, ул мәсьәләне чишеп була. Сөйләшеп, аңлашып. Ләкин менә болай мәсьәләне чишү, менә бу мәчеткә йөреп, шулай менә Кешеләр арасында бер теге каршылык туу ярар инде менә җомгага йөрүче, дәресәгә йөрүче кешегә бу кәгазь кулына эләксә. Ә инде менә беренче тапкыр мәчеткә килде кеше, моны алды да, и бу мәчеттә нәрсә монда безнең? Нинди монда теге обстановка? Болай язабыз, икенче якта менә шундый язулар эченә язып куябыз. Һәм инде әлбәттә, бу инде шул дәгъватка бер зыян килеп чыга җәмәгать. Бер нинди моның файдасы, бер нинди мәгънәсе юк. Шул дошманлык тарату, э, шул арабызда инде бер каршылык тарату. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу мәсьәләдә сак булыйк. Сак булыйк, бер дә теге шундый э, Теге астан уйлап чыгару эш, бер шундый каршылык булмасын, менә мөмкинчелек бар, киләсез дә, сөйләшәбез, аңлашабыз, дәлилләр белән, хадисләр белән, гарәп китапларын алып ачабыз. Монда бернинди каршылык юк. Ләкин инде менә бу кечкенә мәсьәләне зурга күтәреп, менә бу фанатиклар, менә бу тегеләй, менә бу болай, менә бу кәферләр, андый бернинди монда асыл юк җәмәгать, андый мәсьәләне күтәрү. Шундый дәрәҗәгә. Ул инде бөтен яктан, бөтен галимнәр шуны әйтәләр. Бу шул дингә каршы килә торган әйберләр. Шуңа күрә җәмәгать, без инде бердәм булыйк, бергә булыйк, инде шул динебезне тыныч кына тотып, шул динебезне таратыйк инде һәм шул динебезнең э, кешеләр арасында бер теге матур дин булып күренсен дип инде үз өстебездә җаваплыкны онытмыйк. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим нафана ва ияkum бил аяти ва зикрил хаким иннаһу хуа җавадул карим ва самиуд дуа. Аллахумма.